244 нче хәдис. Ан Аби Хурайрата кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям иза культа линнаси анситу ва хум ятакалламун факат алгайта аля нафсик, ягъни яума җума. Аби Хурайра хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, әгәр монда җомга хөтбәсе турында бара. Җомга хөтбәсе барганда, ягъни имам минбарда җомга хөтбәсе бара. Шул вакытта әгәр син сөйләшкән анда ике сөйләшкән кешене, ягъни сөйләшкән кешеләргә тынычланыгыз, сөйләшмәгез дип әйтәсең икән, шушы сүзләрең белән син үзеңнең э, үзеңә файдасызлык китердең. Үзеңнең нәфсеңә файдасызлык китердең, ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе җомгаңны җомга җомга җомгага килгән өчен әҗер савабыңны юкка чыгардың. Юкка чыгардың. Шуңа күрә монда карагыз, бу хәдистә ничек нәрсә турында сүз бара? Хәтта син сөйләшкән кешеләргә сөйләшмә дип әйтәсең икән, син шушы җомгага җомга өчен җомга хөтбәсендә утырган өчен булган әҗер савапны юкка чыгарасың. Юкка чыгарасың. Шуңа күрә ә инде сөйләшүчеләргә килгәндә, монда инде бигрәк тәген. Шуңа күрә җомга хөтбәсенә килгәндә имам хөтбә сөйләгәндә сөйләшергә ярамый. Сөйләшергә ярамый бер сүздә, ике сүздә, өч сүздә һәм башкасы. Әгәр кеше сөйләшә икән җомга хөтбәсендә, шушы җомга хөтбәсендә язылган әҗер савапны юкка чыгара. Ләкин аның җомгасы кабул була. Әйе, ул шушы җомга килгән өчен аңа галочка куела, ләкин әҗер савапны үзенә алмый. Җомга хөтбәсе өчен әҗер савап Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, чынлыкта җомгадан җомгага Аллаһ кешенең гөнаһларын кичерә. Җомгадан җомгага хәтле булган Аллаһ кешенең гөнаһларын кичерә. Димәк, кеше бу әҗер савапны үзенә алмый. Күп кеше моны белми. Күп кеше моны белми. Әгәр игътибар итсәгез, мәсәлән, э, мәчетләребездә җомга вакытында күп бабайлар, э, инде яшьләр дә шулай сөйләшеп утыралар. Һәм инде сөйләшеп утыруга э, монда шулай ук телефонда утыру да керә. Әгәр син телефоныңны алып, кәрәзле кәрәзле телефоныңны алып, анда хатының белән язышасың икән, я инде нәрсәдер укыйсың, монысы да сөйләшүгә керә. Син шушы гамәлең белән үзеңнең йомгагыңны юкка чыгардың, әҗер савапны. Я инде кирәкмәс берәр нәрсә эшләп утырасың, кулың белән шул телефоныңны әйләндереп утырасың. Юк, болар барысы да тыелган. Җомга хөтбәсенә килгәч, кеше тәне белән имамга таба борылып, бөтен гәүдәсе белән имамга таба борылып утырып, аңа карап, э, игътибар белән җомга хөтбәсен тыңлап утырырга тиеш. Баракаллаһу фикум. Шулай ук э, онытылган сөннәтләрдән булып тора, күп кеше җомгага килгәчтен алга таба карап утыра. Мәсәлән, э, мәчетнең иң уң ягында я инде иң сул ягында имам аның уң ягында, ә ул алга кара карап, алга таба карап утыра. Юк, алга таба карап утыра кирәк түгел, имамга таба борырга кирәк. Әгәр синең имам уң ягыңда икән, уң ягыңа таба борылып утыр, ягъни син аның гәүдәң белән аңа таба карап утыр. Аңлашылдымы? Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.